Без хәзер бруцеллез теркәлгән Яшелүзән районының Прибой авылыннан 5 чакрым ераклыкта торабыз. Анда машина белән үтү мөмкинлеге юк. Язгы көзге чорда юллар монда гадәттә шундый хәлдә. Аннан үтер өчен махсус техника кирәк. Әлеге авылда бүген якынча 30 кеше яши. Мөгезле эретерлек асраган бердән-бер гаиләнең малында авыруга ачыкланмаган. Авылда урнашкан крестьян фермер хуҗалыгында бруцеллез 135 баш сыерның 8-ндә табыла. Яз-көз диагностик исследование, прививкалар ясыйбыз. Кескене тикшергәндә бруцеллез буенча чиста иде. Февраль аенда тикшергәч үзгәреш чыкты тискәре якка. Шуңа белән без бер-ике тапкыр яңадан тикшердек тә, бруцеллез чире табылды. Фермер хуҗалыгында кәҗә һәм сарыклар, ат һәм бер ишәк асрыйлар. Ветеринарлар барысыннан да анализ алган. Әлегә нәтиҗәләре билгеле түгел. 30 баш мөгезле эретерлекне Дагыстандагы шундый авырулы терлекләр юк ителүче үзәккә җибәргәннәр. Авылда карантин игълан ителгән. Халык бөтенесе белә, халык кайгырта, әзгә шикле яши. Авыруның белгәч инде президентларын. Инде карантиннан соң инде күренә, дальнейшем продукция җитештерелмәкчәкме инде, анысы билгеле булачак, лаборатория күрсәтә. Хәзер ветеринарлар авыруның нидән килеп чыкканын ачыклый. Ферманың хуҗасы терлекне әйтмичә генә башка төбәктән кайтарткан дигән фаразлар бар. Безнең инде ни бар, версия бар. Бездән башка, безнең карамактан башка, кәгазьләрдән башка, рөхсәт кәгазеннән башка мал алып кайткан хуҗасы. Без ферма хуҗасы Илдар Гаеев белән элемтәгә кирдек. Ул бу фаразларны ялгыш ди, сәбәбен башкада күрә. Может, это от диких животных пришло. У нас очень много охотников приезжает, рыбаков приезжает мимо. И я не могу сказать, ни на кого не могу грешить. Яшелүзәндәге бу очрак соңгы ярты елда республикада 4-нчесе йогышлы чир әле февральдә генә Кайбыч районында ачыкланган иде. Алия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.